Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Аллага шөкер, менә өченче көн без бергәләп эшлибез. Эшнең нәтиҗәләре киләчәктә дә булыр дигән өметтә торам мин. Без беренче көнне бергәләп түгәрәк өстәлдә сөйләштек, проблемалар да күтәрдек, чыгу юлларын да эзләп карадык. Алла бирсә, алар барысы да язылды, нинди проблемалар күтәрелгән икәнен без бергәләп ул проблемаларны булдыра алганча чишәрбез дигән өметтә торабыз. Кичә булдык Әтнә районында. Бу район юкка гына сайланмады. Без Шиһабетдин Мәрҗанидән башлап, халкыбызның шәхесләре узган эзләр буйлап Күлле Кимегә кадәр бардык. Күлле Киме инде ул Сибгат Хәкимнең туган авылы. Лена Шагыйрьҗан. Гомумән, Әтнә төбәге ул шәхесләргә бай. Шуңа күрә Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан 2024 ел шәхесләр елы дип игълан ителгәнгә күрә, без бу төбәкне сайладык. Аннан тәэсиратларыгыз булды, һәрберегез әйтте. Әле бүген кичә алган тәэсирләрдән йоклый алмадым дип әйтүчеләр дә булды миңа Башкортстан. Оренбургта Фәннур җылый-җылый кичә йөрде, андагы ниләрне күреп. Дөрестән дә мәчеттә 1769 елда төзелгән мәчет. Екатерина II беренче тапкыр таш мәчет төзергә дип рөхсәт биргәннән соң төзелгән мәчет ул. Әтнәнең Бәрәскә авылы байлары барып рөхсәт сорыйлар. Һәм ул мәчет яңадан яңартылды, үзенең элеккеге образын югалтмыйча. Мәчет бүген халыкка хезмәт итә. Аннан соң безнең арада бүген менә Россиянең 18 төбәгеннән 48 журналист, Аллага шөкер, исән сау. Менә бүген көннең беренче өлешендә без эшләячәкбез һәм шушы утырыш ахырында хәбәр бәйгесенә нәтиҗә чыгарачакбыз. Хәбәр бәйгесе ул Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан куелган бәйге. Бу бәйгедә бары тик Россия төбәгендә нәшер ителүче газета, журналлар һәм анда иҗат итүче журналистлар гына катнаша ала. Шулай итеп, әйдәгез башлап җибәрик. Безнең арада бүген менә шушы республикабызның татар журналистлары белән эшли торган җитәкчеләре, татар матбугатлары белән эшли торган. Минем беренче сүзне Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Данис Фәнис улы Шакировка бирәсем килә. Сәламләү өчен. Хәерле көн, Гөлназ Фернандовна, без инде моннан сәламләрбез, минемчә, урыннан гына. Әйе. Әйе. Ихластан сезне сәламлибез. Без инде сезне сәламләп форумны башлап җибәрдек. 3 көн дәвамында кайтавазлар кайта, ихлас кайтавазлар һәрберегездән. Менә аерым без инде, әлбәттә, түгәрәк өстәл форматында сезне барыбызны да гомумән борчыган мәсьәләләргә бәйле аерым түгәрәк өстәл оештырдык. Чишү юлларын кайбер мәсьәләләрдә әле ул сорау булып калды. Кайбер мәсьәләләрдә инде без аерым менә сезнең мөрәҗәгатьләрне аерым игътибарга алып, ел дәвамында бер өзлексез рәвештә, даими рәвештә ул эшне алып барачакбыз. Мин сезгә әйтергә теләгән фикерем шул: бүгенге көндә сез безнең таяныч терәк булырдай аерым бер ресурс буларак, менә медиа өлкәсендә генә түгел, ә төбәкләрдәге татар тормышын тәэмин итә алырдай төп кешеләрнең әйдәп баручылары. Чөнки һәрберегез дә татар милли мәдәни тормышында, аны оештыруда һәм аерым Татарстанның бер бөтенлеген ныгытучылар, мин шулай дип әйтер идем. Шуңа күрә дә менә игътибар иткәнсездер, шушы 3 көн дәвамында Бөтендөнья татар конгрессы белән бер рәттән татар журналистлары белән һәм медиа ресурслары өчен җаваплы булган аерым оешмаларның вәкилләре дә биредә безнең белән бергә булдылар. Сезнең белән бөтен Татарстан бергә ул эшне алып бара. Менә биредә безнең шулай ук Татарстан Республикасының Журналистлар союзы берлегенең булуы да, ТНВ, ТНВ Планетаның, әлбәттә, безнең төп медиа ресурс буларак татар тормышын яктыртучы һәм инде, әлбәттә, Татмедиа агентлыгы, Татмедиа акционерлык җәмгыяте һәм менә бүгенге әлеге форумның нәтиҗәләрен дә, аның ябылу тантанасында һәм инде без инде икенче ел рәттән Хәбәр Бөтен Россия күләмендәге татар журналистларының бәйгесенә нәтиҗәләрне ясау да юкка гына менә әлеге бинада түгел. Чөнки безнең белән бер рәттән, Бөтендөнья татар конгрессы белән бер рәттән әлеге ширкәтләр, әлеге оешмалар да сезнең белән эшләү өчен һәм гомумән безнең төп максат булган Татарстанның бер бөтенлеген саклау өчен төп ресурс булып тора. Әлбәттә, менә без санга килгән вакытта 7-нче дип язабыз Бөтен Россия татар журналистлары форумы, ләкин инде без дистә елдан артык бу эш белән сезнең туплыйбыз, бу форумны уздырабыз. Менә форум кимәлендә, форум дәрәҗәсенә ул инде менә хәзер барып җитте, 7-нче ел уздырыла һәм менә һәрбер эшнең формасы бар һәм эчтәлеге бар. Әлбәттә, формасы аның менә шушы форум вариантында булса, елдан-ел без аны камилләштерергә тырышабыз һәм менә сезнең тәкъдимнәр нигезендә дә без менә аерым безнең сезнең белән турыдан-туры эшли торган идарәнең җитәкчесе белән дә һәм идарә белән дә фикерләшкәннән соң киләсе елга без инде аның форматын үзгәртү ягында, бу әлбәттә иң беренче чиратта менә шушы медиа мәктәпләр белән беррәттән һәм остаханәләрне оештыру ягы белән дә гыйбарәт булачак. Әтнәгә беренчедән мин аерым рәхмәтләрне Әтнә муниципаль районының башлыгы Габдулләхәт Гыйльмхановичка әйтәсем килә, аның командасына. Чөнки еш кына без татар журналистлары дип әйтәбез дә, я менә турыдан-туры шул эшчәнлек белән генә бәйле булган җирлеккә алып барабыз. Монда безнең төп максат Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы игълан иткән шәхесләр елында шәхесләрнең оясы дип әйтергә була ул. Татар мәгърифәтчеләренең оясы ул Шиһабетдин Мәрҗанидән башлап шул ук Сибгат Хәким һәм башкаларның сез музейларына һәм гомумән Әтнә муниципаль районының белән танышканнан соң безнең төп фикер менә сезгә дә аерым без ел дәвамында безнең андый үрнәгебез бар, идарәбез тарафыннан күчмә утырышлар оештыру төбәкләрдә. Менә биредә безнең әлеге төбәкләрнең шушы эшне алып баручы төп җитәкчеләр дә биредә без сездә күчмә утырышлар оештырабыз. Ләкин сезне бергә Казанга туплап, чөнки без барыбыз да беләбез, безнең читтәге яшәүче милләттәшләребезнең карашлары иң беренче чиратта ул Татарстанга һәм Казанга төбәлгән. Безгә еш кына әйтергә дә теләүчеләр бар. Татарстан былай да бит ел дәвамында журналистларны туплый, форумнар оештыра, бәйгеләр оештыра. Сезнең төп максат нәрсәдә соң? Безнең төп максат татар журналистларын, татар массакүләм мәгълүмат чараларын без таяна алырдай әйдәп баручыларны туплау. Бөтендөнья татар конгрессының менә мондый хокукы бар. Һәм хәбәр бәйгесенә килгән вакытта мин сезгә аерым шул мәсьәләне ассызыклыйсым килә. Әлбәттә, без бүгенге көндә һәр ел аның мәгънәви ягы бар. Әгәр дә менә быел без Россия президенты Владимир Путин тарафыннан игълан ителгән гаилә һәм Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы игълан ителгән шәхесләр елы белән бәйләсәк һәм төп номинацияләрне менә шуңарга бәйле җиткерсәк, ләкин безнең кайбер мәсьәләләргә, мәсәлән, яшь корреспондент дигән номинацияндә эшләрнең аз булуы да уйландыра. Без еш кына менә бу буын бәйләнеше булырга тиеш дигән фикердә һәм сез ул турыда еш кына үзегез дә язасыз, ләкин безгә ул мәсьәләне үзебездән иң беренче чиратта башларга кирәк. Номинацияләргә, бәйгеләргә матди ярдәм аз түгел, 75 меңлек матди ярдәм ул һәрбер номинацияда. Әле ул турыда без бәйгегә нәтиҗә ясаган вакытта әйтербез. Бу инде әлбәттә әлеге бәйгенең бүгенге көндә актуальлеге һәм географиясе аның арта бара. Без аның чынлыкта да бүгенге көндә ул бәйгенең нәтиҗәсен ел дәвамында өзлексез рәвештә, даими рәвештә булуын тәэмин итер өчен аерым басым ясыйбыз. Һәм инде мин аерым сезгә менә монда биредә рәхмәтләрне дә җиткерәсем килә. Шактый гына тәнкыйди карашта кайбер мәсьәләләргә булган очракта да без барыбыз да аңлыйбыз, сез безнең өчен төп көч, төп әйдәп баручылар. Һәрберегез күңелегезне биреп эшлисез, йөрәгегезне биреп эшлисез, күңелегез аркылы уздырасыз һәм әлбәттә күңел дәфтәрегездәге булган барлык гамәл әңгәмәләрне дә, хис-тойгыларны да матбугатта яктыртып куясыз. Монда кайбер шактый еллар дәвамында инде җыелып килгән мәсьәләләр бар. Биредә генә дә хәл итә алмаслык мәсьәләләр бар. Безнең, мәсәлән, почтага бәйле ул һәрбер форумда әйтелә. Менә аерым рәхмәт безнең кайбер массакүләм мәгълүмат чараларына. Без федераль үзәк тарафыннан да бирелгән программаларда сезнең катнаштыру мәсьәләләрне дә аерым яссылыкта карадык. Шуңа әлбәттә без менә һәр елның аның форматын үзгәрттереп һәм гомумән сезне туплауның санын арттырып, чөнки квоталар Квоталарны без моңа хәтле арттырмый идек, ләкин киләсе елга ул квоталарны арттырачакбыз. Һәр елны төп матбугат чараларының җитәкчеләре белән бер рәттән, алар белән бергә бер команда булып туплап эшләүче журналистларны да тупларга безнең ниятебез бар. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хәзер минем сүзне Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил Мөхәммәт улы Садыйковка бирәм сәламләү өчен. Сораулар булса, аннан соң без ахырдан сораулар бирешәбез, Алла бирсә. Әссәламү галәйкүм, хәерле иртәләр, коллегалар, дуслар. Шундый матур җомга көнне очраштык сезнең белән. Татмедиада чын мәгънәсендә шатланып шулай татарча сөйләшеп утырабыз сезнең белән аралашып. Үзе бер бәхет. Үзе бер бәхет, сөенеч, шатлык безнең өчен мондый очрашулар. Һәрбер килү, әлбәттә, ул бик мөһимдер, аңлыйм сезгә. Һәрбер очрашу ул бер гомер. Казанга килеп, Татарстанда йөреп, очрашу, безнең белән аралашу. Ә безгә инде тагын да зур сөенеч. Сезнең һәрберегез килү, илебезнең зурлыгын, байлыгын, татарлыгын сизү безнең өчен бик мөһим. Менә матур нинди сүз мәгънәсен уйлап карагыз, өчен. Бөтен Россия татар журналистлары форумы. Илебезнең зурлыгын һәм аның татарлыклы булуын күреп без сөенәбез. Менә сез монда коридорда күргәнсездер, күргәзмә ачылды. Сөембик, бу Салават Яшь Ленинче Сабантуй журналлары. Без инде буталып та беттек инде. Элеккеге Яшь Ленинче 100 ел аңа быел. Күз алдына китерегез, Пионерская правда Яшь Ленинчегә караганда бер елга соңрак ачылган. Татарлар һәр вакытта да беренчеләрдән булганнар. Татар журналистика беренче булган. Хәтта Россиядә дагын балалар журналы бер елга соңрак ачылган безгә караганда. Татар нинди 1000 еллык әдәбиятыбыз бар. 100 елдан артык татар матбугаты эшли. Күпчелек журналларыбыз инде бу 100 еллыкны үткәрделәр, юбилейларын. Бу зур дәрәҗә, әлбәттә, күрсәтә татар журналистикасының масштабын. Шуңа күрә без шулай очрашып, форумнар үткәрү бик мөһим дип уйлыйм. Күреп торасыз, анда менә Яшь Ленинчыда эшләгән шәхесләрнең, зур шәхесләрнең исемлеге эленгән. Кем генә юк анда. Гомумән, татар матбугаты һәм татар әдәбияты ул бик тыгыз бәйләнештә булган. Күпчелек редакцияләрдә зур шәхесләр эшләгән. Эшләмәгән кеше юк. Хәтта менә Ләбиб Лерон да бүген чыгыш ясаячак. Беренче адымнарын Яшь Ленинчыда башкарган. Күпчелек баш редакторларын алсак, күпчелеге аларның шушы Яшь Ленинчыга язганнар, аны укыганнар, анда эшләгәннәр. Без дә Илшат Юныс белән кечкенәдән шушы гәҗитне укып тәрбияләнгән шәхесләр. Менә мөһимлеге безнең очрашуларның, мөһимлеге Татмедианың, мөһимлеге татар журналистикасының. Әйе. Шуңа күрә без нәрсә тәкъдим итәбез сезгә? Быел нинди яңалык? Без инде даими рәвештә Без бергә системасы буенча проекты буенча эшлибез. Ай саен мин менә үзем кул куеп барам документларга, түләүләр, акча җибәрүләр, даими рәвештә финанс яктан эш бара, Аллага шөкер. Хөкүмәтебезгә, рәисебезгә рәхмәт. Даими рәвештә бу проект акча ягыннан да бернинди проблема юк, эш бара. Айдар Сәйдгәрәевич кызганычка каршы ул киңәшмәдә Министрлар кабинетында. Сезгә әйе, БРИКС буенча кайнар сәламнәрен җибәрде. Гафу итегез инде. Әйе, гафу үтенде, чөнки сүз күреп торасыз, Казанда нинди эшләр бара. Әле Казанда Россия тарихында булмаган вакыйга, ә Россиянең бер генә шәһәрендә мондый вакыйганың булганы юк. Бу Казанның мөһимлеген, планетар масштабта мөһимлеген күрсәтә. Әле Казанда да, Мәскәүдә дә, Петербургта да мондый дәрәҗәдә шуның кадәр 32 илнең җитәкчесе катнашында әле мондый чараның Мәскәү белән Петербургта булган юк. Ә Казанда бу үтә. Бу күрсәтә Казанның мөһимлеген, мөһимлеген безнең нинди сәясәт барганын. Шуңа күрә сез шатланырга тиешсез. Безнең өчен дә, үзегез өчен дә бу зур дәрәҗә. Нәрсә без быел тәкъдим итәбез? Менә без Ләйсән белән дә сөйләштек, Алсу Зәвдәтовна безнең отпускада, аның белән дә сөйләштек. Безнең онлайн медиа мәктәп эшли. Get Курс дигән программада махсус программа эшли. Без анда Татмедиа хезмәткәрләрен онлайн рәвештә укытабыз. Интернетта эшләргә, социаль челтәрдә эшләргә, чөнки бу иң заманча эшләүче платформа. Шушы платформада Татмедианың аккаунты бар. Без инде, Алла бирсә, киләсе елга Шулайдыр инде, сезгә дә тәкъдим итәчәкбез, бу платформада укырга мөмкинлек ачачакбыз. Һәм тагын бер тәкъдим булды, бу платформада махсус курслар ачырга танылган журналистлар Рәмис Латыпов, Радик Сабиров, аларның махсус курсларын дагын кертәчәкбез. Татар журналистикасы буенча махсус рәвештә сезгә укырга мөмкинлекләр булачак. Үзегездә җирлектә тора торып, редакциядәге шәхесләрегезгә, журналистларыгызга да шушы аккаунтларга мөмкинлек бирәчәкбез керергә. Ерактан торып, алай булса шунда текст язу буенча җөмлә төзелеше татарча, социаль челтәрләрдә татарча ничек эшләү, татарча ничек интернетта эшләү буенча махсус курсларда эшләячәкбез. Шулай бит, Радик? Радик та, Рәмис тә менә монда. Алар дагын алай булса монда катнашачаклар, махсус сезнең өчен курслар ясаячакбыз. Чөнки белем, гыйлем, мәгълүмат иң мөһим әйбер. Шулай бит, Илшат Фәнис? Журналистиканың төп нигезе ул белем. Үзем дә көн саен укыйм әле. Әле кирәк булса, алай булса, Илшат Фәнисчка дагын махсус доступ бирергә можем. Үзем, рәхмәт. Бүләк рәвешендә. Шаяртып әйтәм инде, да. Шаяртып әйтәм, чөнки менә сез уйлап карагыз. Илшат Фәнис бөек легендар шәхес. Аның белән юк, мин махсус эшләп китәм, сезнең өчен менә ничә көн рәттән ул сезнең белән бергә йөри. Почти бронзага әйләндерде. Әйе, ничә көн рәттән сезнең белән йөри. Әйе. Күз алдына китерегез, ул Дәүләт Советы депутаты, ТНВ директоры, Журналистлар союзы рәисе. Аның һәр секунды язылып беткән. Әйе. Шундый бөек шәхес булуы белән дә безне сөендереп, шатланып, сез безнең белән аралашып йөри. Чын бу, әйдәгез, кул чабыйк әле. Бу тере һәйкәл. Нәрсә кирәк микән Шамил Мөхәммәтшка уйланып утырам. Нәрсәдер кирәк бит. Бик каты. Юк, мин коллегаларны сөендерәсем килә. Шундый дәрәҗәдәге журналистлар сезнең арада. Кирәк инде мин. Обычно шулай гел мактый. Аңлашылды. Шуңа күрә сөенегез, шатланыгыз. Рәмис Латыпов, Радик Сабиров. Рәмис Латыпов бөек язучы уже безнең, әйе. Сценарист. Сценарист. Әсәрләр яза. Илшат Юнус менә Ләбиб Лерон, Ләбиб Лерон, Тукай премиясе лауреаты, легендар шәхес. Да, ул бүген чыгыш ясаячак. Гомумән, аралашырга, бер-беребез белән элемтәдә булырга кирәк. Хәерле көннәр сезгә, хәерле сәгатьләр. Уңышлы көннәр, җомга көннәре булсын, иманлы. Амин. Бәйрәм белән очрашу, чөнки сезнең белән безнең өчен зур бәйрәм. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Хәзер сүзне бирәсе килә легендар шәхес, дөрес әйтәләр. Илшат Юнусович, журналисттан генераль директор дәрәҗәсенә хәтле күтәрелеп. Сә памятниклар да сөйли что ли? Памятниклар былай алар сөйләми, былай гына торалар теге. Менә Рәхәтләнеп әйе. Ул ел саен безнең белән шулай бит. Ел саен безнең белән дәрәҗә, конечно, ул безнең дәрәҗәне дә күтәрә. Кем белән булырга тиеш ул? Иң беренче чиратта. Монсы инде, монсы инде. Монсы инде ревность, ревность монсы аңлашылды. Монда бит аныкылар барысы да. Әйе, ТНВ, ТНВ корпунктының җитәкчеләре монда шактый. Шулай итеп, безнең белән сүзне бирәсе килә Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең генераль директоры, Татарстан журналистлар берлеге рәисе Илшат Юнусов. И так далее, и так далее, и так далее, и так далее. Рәхмәт яусын. Чынлап әйткәндә, Данис Фанисович, Шамил Мөхәммәтович, дөрес сүзләр әйттегез. Әлбәттә, мин инде үз фикеремне генә әйтәм. Иртән нәрсәдер теге үз фикерне әйтәсем килә. Менә чын-чынлап уйлаган фикерләрне. Беренчедән, мин бер вакытны бу очрашуларга шундый скепсис вакытында караган идем, мин әйтәм, җыелабыз, тырышабыз, нәрсәдер кымшанабыз, толкысы юк дип. Хәзер инде бөтенләй минем үзгәрде карашым, чөнки менә бу җыелышта миңа бик зур фикерләр туды, минем өчен менә бик күп кенә максатлар күренде. Чөнки кешеләрнең ничек эшләгәннәрен, аларның шуны сез әйткәндәй җан, тән биреп эшләгәннәрен күргәч, үземә дә бик эшләсе килеп туры килде. Эшләсе теге шундый Килеп китте. Эшләсе килеп килде. Әйе, мин гаҗәпләнеп тә утырдым тыңлап кайбер кешеләрне. Чынлап та бик зур эш алып барыла һәм бу эшне киләчәктә дә алып барырга кирәк дип ышанам һәм безнең андый максатлар да булсын. Икенче инде, хәзер инде менә безнең Данис Фанисович депутат булды. Без хәзер ике бер фракция төзергә мөмкин теге Госсоветта журналистларга булышыр өчен әлбәттә. Ансы бу эшне инде безгә үзебез төбәгә алабыз. Киләчәктә, ну, бу елны җитешмәдек, ярар әле, бу елны сез теге өйрәнеп кенә киләсез. Икенче елга инде без сезнең белән рәхәтләнеп грантлар буенча сөйләшербез. Теге тегенди мондый теге маддәләр буенча. Мин уйлап торам инде безнең хәзер көч финанслау системасын финанслау системасын арттырырга. Без бергә буенча шулай алабыз. Без үзебезгә менә шундый теге шундый нәрсәле депутатский наказ алсак, шәп булыр иде уйлыйм. Коллегалар, әйдәгез, наказ бирик әле. Менә ике депутат без бергә системасы буенча акча бирүне арттырсыннар әле. Андый легендар шәхесләр җитәкчелегендә эшләү ул үзе бер бәхет. Менә бу мәсьәләгә килгән вакытта безнең узган менә атнаны гына, 2 атна элек аерым мәгариф, фән, мәдәният һәм милли мәсьәләләрнең комитеты утырышында Илшат Юнуш аерым яссылыкта бик тәнкыйди караш һәм аның чишелеше әлбәттә ул финанслар белән бәйле. Ул мәсьәләне аерым яссылыкта күрсәтте. Без бүгенге көндә хезмәт хакларына бәйле һәм башка сез инде яттан белгән кайбер менә бу четерекле мәсьәләләргә бәйле без ул эшне инде кузгатып җибәрдек. Әйе. Юк, үземә генә кычкырырга авыр теге, теге. Икәүләп булса хор була уже, шуңа күрә. Ул вакытта Илшат Юнушка менә мин нәрсәсе белән рәхмәтле, ул Татарстан татар журналистлар, Татарстандагы журналистика өлкәсендә генә түгел, ә гомуми яссылыкта гомумән Татарстанга бәйле булган барлык журналистикага бәйле мәсьәләләрне әйтте. Күтәрдем. Әйе, рәхмәт. Монысы беренче, икенчесе, өченче безнең Кырымда яшәүче коллегаларга русча сөйлим инде. Аңлый ул татарча? Юк, ул русча яхшырак аңлый, шуңа күрә язылырга да аңа яхшырак, әйе. Мин аның белән сөйләштем бит инде, шуңа күрә ул теге кайбер теге нечкәрәк сүзләрне аңламый дип әйтте. Я хотел сказать, что мы как раз с крымскими коллегами обсуждали еще одну важную проблему. И эту проблему я обсуждал с очень интересным человеком, нашим, вы его знаете хорошо, это председатель Совета старейшин татар и башкир Узбекистана Рим Галиуллин. Ну, он всех... Гениатуллин, извините, Рим Гениатуллин, извините. Но вы знаете, он всех нас критикует, меня критикует, Конгресс критикует. Он всех критикует, но когда мы с ним, я вот с ним записывал интервью, если хотите, на сайте посмотрите, как раз по судьбе татарского народа, я сказал, все бетебес, результаты переписи 1 миллион человек минус, знающих татарский язык за 10 лет. Он сказал, вы абсолютно не правы, вы должны понимать, что даже люди, которые потеряли язык, это я сразу повторяю, это парадоксальная мысль, но я хотел вам ее озвучить, потому что я над этим очень серьезно думаю. Он сказал, да, сейчас идет такой процесс, вы не можете на него очень сильно повлиять, он общеполитический, но идет процесс уменьшения людей, говорящих на татарском языке, но это не значит, что уменьшается количество людей, считающих себя татарами. Поэтому он сказал, ваша задача работать и с теми людьми, которые не знают языка, но в душе чувствуют себя татарами, для того, чтобы они не теряли связь со своей, не теряли свою национальную идентичность. И есть шанс, что они при изменении каких-то условий, они вновь вернутся к языку, вновь и будут учить языку, как я собираюсь это делать, сказал он, своих детей, своих внуков. Ну вот подумайте над этой мыслью. Действительно, я подумал, что действительно огромная часть сегодня представителей татарской нации татарский язык не знают, но считают себя татарами. И мы не должны никаким образом их отталкивать и должны как-то всячески их способствовать тому, чтобы они свою идентичность не теряли. Это касается и крымско-татарского народа, и касается и татарского народа. То есть нельзя говорить «все пропало», «без-бетебес». То есть каждый должен, вот как мы на своем участке, делать все, что считает, все, что должно быть, все, что возможно. А уже, как говорится, наши потомки разберутся, что с этим со всем наследием делать. Главное, чтобы были люди, которые способны, хотят, имеют желание и возможности свою национальную идентичность развивать, двигать дальше и создавать новые поколения, что называется. Вот я хотел с вами этой мыслью поделиться на русском языке, потому что важно, чтобы и мои коллеги тоже услышали, потому что они меня натолкнули на эту мысль. Я считаю, что это тоже важно, и мы... Ну, то есть, как вам объяснить это? Для себя я решил, по крайней мере, для себя, что мы и на русском языке должны говорить о татарском. Если я правильно выразился, вот я хотел вот такую мысль подчеркнуть. Татар мөхите турында русча да сөйләргә кирәк дип шундый уйга килдем. Һәм әлбәттә бу Рим Гатауллин дип әйтәм, әйтәме? Гатауллинның фикере дөрес дип саныйм. Поэтому я не говорю, что я прав, вы, возможно, меня будете критиковать, я к этому готов, но эту мысль я хотел до вас донести, что мы должны работать во всех направлениях и сделать так, чтобы И эта часть, и эта группа населения считала себя вовлеченной в нашу общую работу. А болай мин сезгә иң беренче инде зур рәхмәтемне әйтергә телим, чөнки сез бик зур эшлисез чынлап та. Безгә дә катлаулы эшләргә, ансы сез беләсез, теге безнең дә катлаулы минутлар була. То прокуратура чакыра, то следком, тегесе дә, монысы да, ансы да бар. Шуңа күрә безгә дә җиңел түгел, но сезгә тагын да авыррак, чөнки хәзер инде әнә төбәкләрдә эшли торган татар журналистлары, аларның миссия бермә-бер киңәя, чөнки алар менә минем уйлаганча инде соңгы татар өчен дә сугышырга тиеш. Соңгы татар өчен дә гәҗит чыгарга тиеш. Минем шундый концепция, менә бер татар калды икән, аның өчен гәҗит чыгарга тиеш. Булсын, укысын һәм бәлки ул киләчәктә дә алар мин уйлаганча инде менә без төшә-төшә барабыз да, теге бер төпкә җитәрбез дә, аннан соң кире күтәреп китәрбез дип ышанам мин шуңа. Минем шундый ышаныч белән яшим. Бәлки мин дөрес уйламыймдыр, но минем өчен менә бу бик мөһим әйбер, чөнки һәрберебез бу турында уйлана, һәрберебез менә татар халкының киләчәге турында уйлана. Мин әлбәттә сорадым соңгысы, мин әйтәм, Гаяз Исхаки язды бит инде 1907 елны татар халкы инкыйраз дип дигән, әйе, 200 елдан соң инкыйраз дип язды. Как раз менә бер поколение калды, уже ике йөз дә, так, ике йөз дә бер йөз җиденче елда бу тула бу хәл хәзер. Но аның сүзләре дөрес булмый дип әйтте миңа, опять же, белгән кешеләр, чөнки татар халкының тарихы бик көчле, аның мохите бик көчле, шуңа күрә әле безнең яшәвебез еракларга барыр дип ышанып калам. Менә шуның белән тәмамлыйм үземнең чыгышымны. Рәхмәт. Рәхмәт, Илшат Юнусович. Без инде әйтеп киттек. Менә шу узып баручы 2024 ел безнең шәхесләр елы. Ул Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шурасы тарафыннан игълан ителгән иде. Һәм без менә бүгенге утырышыбызны нәкъ шәхесләр белән бәйләп алып барырбыз дип уйлыйм. Һәм минем хәзер сүзне бирәсем килә. Әле яңа гына исеме телгә алынган Кырымнан килгән безнең милләттәшләребез, Кырымның милләт телевидениесының Сәнгать, музыка һәм балалар программасы редакциясе баш мөхәррире Батталова Эльвина Риза кызына бирәсем килә. Без ул телевидение белән, милләт телевидениесе белән яхшы элемтәдә. Алар икенче ел инде менә безнең форумда катнашалар. Васил Гаязович Кырымга барган саен телевидениегә барып, аларда булып, әңгәмә коралар телевидениедә берәр сәгатьлек. Гомумән, безгә кирәк вакытта алар безгә һәрвакыт ярдәмгә килергә әзер. Рәхим ит, Эльвина. Söz bergeniñiz içün çoq sağ oluñız. Vaqıt şerifleriñiz hayır olsun. Aslında İlşat Yunusoviç şimdi rus tilinde aytqan sözleri meni böyle bir söz köz yaşlarım da peyda oldı. Çünki maqsadımız bir, em qırımtatarlarnıñ, em de tatarlarnıñ, yani bizim tilimizni, medeniyetimizni saqlamaqtır. Ve endi tünevin men eşittim ki, yani yarışnıñ böyle bir mevzusı bu belli şahıslar olğan edi. Ve bu aqta da aytıp bermek isteyim, amma birinciden, elbette, endi bu bütün Rusiye tatar jurnalistler forumınıñ iştirakçilerine, em de teşkilâtçılarına teşekkürlerimizni bildiremiz. Endi ekinci yıl biz mında bulunamız, siznen beraberlikte, endi keçken yılı qoşulğan edik ve bilesiñizmi, endi Tatarstan Cumhuriyeti ve Qırım Cumhuriyeti arasında böyle bir qaviy bağ peyda oldı, dostluq bağı, ve biz quvanamız. Endi Tatarstandan delegatsiyası Vasil Şeyhraziyev ile beraberlikte bizge endi bir qaç kere kelgen edi, biz quvanamız böyle bir olar kelgende ve bol-bol endi olarnı qarşılaymız. Amma siziñ tarafıñızdan da siz bizni pek güzel qarşılaysıñız, musafirçen, sıcaq müitte. Çoq sağ oluñız aytamız sizge. Ve elbette şahıslar aqqında aytqanda, men de endi öz qırımtatar meşur insanlar aqqında da aytıp bermek isteyim, çünki olar da bizim medeniyetimizge, em de tarihımızğa, ilimimizge büyük bir isse qoştılar. Tünevin biz endi ekskursiyağa barğanda bir müzeyniñ birinde men İsmail Gasprinskiyniñ Gasprinskiyniñ resimini körgen edim ve o aqta aytıp bermek isteyim. Yani bilemiz ki, tamam İsmail Gasprinskiy birinci qırımtatar em de bütün türk halqlarınıñ halqlarına Terciman gazetasını bağışlağan edi, 1883 senesi aprel onunda endi şu gazetanıñ birinci çıqışı, yani basılğan edi ve, elbette, bu türk dünyası içün em de qırımtatar halqı içün büyük bir böyle bir quvançlı vaqia olğan edi, çünki tamam birinci gazeta, endi er kes quvana edi, oquy edi, yañı malümatnı ala edi ve Biz añlaymız. Añlaşıla bit, ничек, бөтен сүз añlaşıla. Ve bundan da ğayrı endi İsmail Gasprinskiy çoq başqa bir mecmualarnı çıqarğan edi. Misal olaraq, birinci qadınlar içün gazetası, bu Alem-i Nisvan gazetası, mecmuası ve bundan da ğayrı yumoristik mecmua Ha-ha-ha degen. Ve, elbette, İsmail Gasprinskiy büyük bir bizim halqımıznıñ ilimine em de inkişafına büyük bir isse qoşqan insanlardan birisidir ve biz böyle insanlarnen ğururlanamız. Ve şunı da qayd etmek isteyim ki, bizim telekanalımızda tamam böyle insanlar aqqında bir yayınımız bar, Vatan hatırası degen yayınımız. Endi o dört yıldan berli çıqa ve yüz, eki yüzge yaqın endi onıñ yayınları çıqqan bizde. Ve elbette, endi tek böyle bir maarifçiler aqqında degil de, endi cenkte iştirak insanlar, belli insanlar, yani cenkte özüni yahşı köstergen insanlar, bundan da ğayrı endi yazıcılarımız, maarifçilerimiz ve ocalarımız aqqında şu yayınımız çıqa. Ve endi Noman Çelebicihan aqqında, men bilesem, siz de eşitkendirsiñiz. Bu birinci Qırımtatar Qurultayınıñ teşkilâtçısı, siyasetçi ve bu aqta da biz dokumental bir filmni çıqarğan edik bu yılı fevral ayında ve şu film de endi büyük bir böyle bir, nasıl aytayım doğru, bizim teleseyircilerimiz tarafından büyük bir meraqnı doğurdı ve Qırımda o büyük böyle bir seviyege köterildi. Ve daa bir şahıs aqqında mümkün olsa aytıp bereyim, bu Fevzi, Fevzi Yakubov. Bu insan zemaneviy ayatımızda da faal iştirak etken edi ve bilesiñiz, men bilesem, çoqusı bilmeyler, amma bizim Qırım yarımadamızda Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetimiz bar ve halqımız çoq dertlerden, çoq böyle bir vaqialardan keçti ve ğurbetlikte yaşadı, bilgeniñiz kibi, amma episi bir endi vatanına qaytıp, yañıdan öz yaşayışını başlağan edi ve Fevzi Yakubov birinci olaraq Qırım yarımadamızğa qaytıp, Qırım müendislik ve pedagogika universitetini teşkil etken edi. Ve afsus ki, Allah rahmet eylesin, Fevzi Yakubov endi biznen yoqtır, o endi elâk oldı, yani bu dünyanı terk etti, amma onıñ işi alâ da devam ete, universitetimiz çalışa ve qırımtatar tilini anda ögreneler, başqa fenlerni ögreneler ve büyük mütehassıslar andan endi çıqa, mezun ola. Ve elbette, endi öz sözümni mümkün olsa İsmail Gasprinskiyniñ sözlerinen bitirmek isteyim ki, onıñ Tilde, fikirde, işte birlik degen şiarı bar ve o alâ da aktualdir ve er bir qırımtatar insannıñ fikirinde, aqılında, tilinde ve tamam yürekte şu şiar yaşaydır. Çoq sağ oluñız. Рәхмәт бик зур, рәхмәт бик зур. Инде хәзер минем сүзне бирәсем килә Башкортстанның Кызыл таң газетасы баш мөхәррире, филология фәннәре кандидаты Фаил Фәтхетдиновка. Фаил Камил улы ул Өмми Камал турында, 15 гасырда яшәп иҗат иткән Өмми шагыйрь Өмми Камал турында өйрәнеп, китап нәшер иткән кеше һәм аны нәшер итүдә Татарстан Фәннәр академиясе да ярдәм итте, шулай бит? Анда чыкты, әйе. Әйе. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар, коллегалар, хөрмәтле президиум. Мин башта теге Өмми Камалга күчкәнче, менә матбугатка карата чыннан да әйбәт кенә сүзләр әйтелде. Кичә тәэсиратларым белән дә уртаклашып кит әле, Фаил. Юк, уртаклашырмын. Ни, Менә киләсе елга бит инде формат икенче төрлерәк була дисез. Менә шунда татар журналистикасы һәм ясалма интеллект турында да булса бигрәк әйбәт булыр иде. Чөнки без аннан беренче дә баш тарта алмыйбыз. Ул безнең хәзер арага безнең журнал татар журналистикасында үтеп керә, ул керде инде. Менә шуны, шуның буенча да әйбәт теге бер мастер-класс остаханәләре булса, ул әйбәт булыр иде. Шул чыннан да мин Башкорт дәүләт педагогия университетында Акмулла исемендәге татар бүлегендә ул кафедра ачылганнан бирле эшлим. Ну, БГУны беткәч тә татар кафедрасында калган идем, БГУның үзендә, шуннан соң педагогия университетына күчтем эшкә. Ну, совместитель полный ставкага түгел инде, әлбәттә, совместитель булып. И шуннан соң мин борынгы әдәбият белән шөгыльләнә башладым. Студент чакта ук минем инде җитәкчем булды Камил Салихович Дәүләтшин, ул Татарстан кешесе. Бездә укытты борынгы әдәбият буенча. Шуннан соң тукталдык инде без Өмми Камал. Ул менә 63 елда чыккан Борынгы татар әдәбияты дигән китап бар. Ул шунда Өмми Камал турында бер-ике генә җөмлә әйтелеп кителә. Шушы кеше Өмми Камалны эзләргә кирәк. Гөлназ сорарга кушкан, Өмми Камалны кем белә? Ул кем? Ир кешеме, хатын кешеме? Сез беләсез инде анысы башкорт, ә? Менә ул хатын кеше түгел шул, ир кеше. Ир кеше шул менә. Иң кызыгы. Ә? Әйе. Ир кеше. Аны бөтен кеше шулай ул хатын кеше икән дип. Әйе, өмми булгач теге, өммия кебек. Шушы Өмми Камалның иҗаты белән кызыксына башладым. Һәм аның инде кулъязмалары монда безнең Татарстан Фәннәр академиясенең тел, әдәбият һәм сәнгать институтында архивында бар иде. Мин аның копиясын алдым. Кулъязмасының 15 гасыр анда 143 ләп шигырь. Ни өчен аны конкрет әйтеп булмый? Чөнки бер кулъязмада ул 143, ә икенче кулъязмада бер шигырь икәү, өчәү итеп бүлеп бирелгән. Ә менә минем кулга эләккәне 143 шигырь иде. Шул 143 шигырьне тәрҗемә итеп, башта транскрипциясен, аннан соң тәрҗемә итеп, анализлап эшләп бетердем. Һәм инде, әлбәттә, менә бүген юк безнең Айдар әфәнде. Мин бу китапны аңа бирермен дигән идем. 10 ел элек китапны шушы 110, 1150 бит итеп кулъязманы мин Татарстан китап нәшриятына илтеп тапшырдым. Аңа кадәр Илдар Камиловичка кадәр анда директор борынгы әдәбият хәзер кемгә кирәк, аны калдыр, барыбер аны басмабыз инде ул дип чыгарган иде Илдар Камиловичка кадәр булган директор. Шуннан соң Илдар Камилович килде, аңа әйттем. Шуннан соң Ленар Шаих, почти икесе дә минем якташлар бит инде, Актаныш, мин Илеш. Әйтәм, болар якташлык көче көчле булыр да, эшләрләр, бастырырлар, планга кертерләр дидем. Ләкин ул әйбер шулай ук планга, чыннан да алар планга кертергә тырышалар, чөнки аны комиссия карый бит инде. Шушындый калынлыкта китап чыгарганчы без язучыларның бәләкәй генә әсәрләрен чыгарып, алар алдында йөзебез якты булачак диделәр. Дөрес җавап биргәннәр. Шуннан соң әлбәттә мин конгресска да килдем. Гөлназ белә аны. Анда да барсы да риза басырга, ләкин берсе дә басмый. Шуннан соң инде бер ситуация килеп чыкты, мин ситуацияне пока әйтмим. Шуннан соң мин бардым Ким Мөгаллимовичка. Ансы да якташ бит инде, Илеш. Мен эшләргә кирәк. Шушындый ситуация килеп чыгачак, без бу шагыйребездән колак кагачакбыз. Әлбәттә, ул аңлады һәм 2023 елда менә ул шушы Фәннәр академиясендә менә бу китап тулысынча басылып чыкты. Но бу бик әз тираж белән чыкты, 300 экземпляр, 300 экземпляр. Ул бар тик фәнни даирә өчен. Институтларга, фәнни даирәгә генә тарала. Менә шушы нидән чыгып әйтәсем килә, Татарстан китап нәшриятендә бу басылып чыкса, аны күп кеше белер иде. Ул китап магазиннарына да китәр иде, библиотекаларга, китапханәләргә дә барыр иде, эләгер иде. Ә кем ул Өмми Камал? Өмми Камал аның үзенең чын исеме Исмагыйль. Ул үзенә шундый псевдоним ала инде Өмми Камал. Өмми ул укый яза белмәүче, надан дигән сүз. Чөнки нидә Мөхәммәд пәйгамбәр дә үзен өмми дип атаган. Аның инде ул дини кеше буларак, бу суфи шагыйрь үзен Мөхәммәд пәйгамбәрдән дә өстен итеп куясы килмәгән. Һәм шуның өчен ул үзенә шушы псевдонимны Өмми Камал дип алган һәм шушы исем белән ул шигырьләрен бастырган. Бастырган дип язган. Мин караган кулъязма Сафакүл мәдрәсәсендә күчерелгән. Сафакүл мәдрәсәсендә. Фәндә төрле карашлар яши. Ул кашан туган, кашан үлгән. Фәрид Яхин әйтә, ул 1405 елда туган дип әйтә Татарстан галиме. Хатип абзый 1478, шуннан соң Кажа Төрек, Төркия шагыйре әйтә 1475. Чыннан да бөтен ниләрен карагач, ул аның үлгән вакыты 1475 ел шигырьләрен белән чагыштырып караганда. Ә кайчан туган? Ул инде 25 яшьтә суфилар өлгереп җиткән дип уйласак, үзенең укытучыларына арнап язган мәрсиясе, шул 25 яшь дисәк, ул туган 1390 еллар тирәсендә булып чыга. Димәк, конкрет әле бу датага тукталып булмый, но барыбер шушы туган елы 1390 еллар тирәсе. Но үлгәнлеге 1473. Кайда үлгән? Үлгән ул Төркиядә. Бүгенге көндә аның кабере бар. Хатип абзый, Хатип абзый белән сөйләшкән вакытта аны алып барырга әлбәттә анда теләгәннәр, ничектер ул килеп чыкмаган. Төркиядә аның кабере бар. Әлбәттә, төрле төрки халык үзенә тартырга тырыша. Бүгенге көндә аны үзбәкләр дә безнеке дип әйтергә тырыша. Шул ук вакытта Кырым татарлары да үзләренә тартырга тырыша. Ләкин аның телен өйрәнгән вакытта ул Астрахан өлкәсендә. Аның теле Астрахан татарларына якын. Шуннан соң мин шундый, әлбәттә, бу әле минем фараз гына, аның теленә карап, минем кулга менә бу китап басылыр алдыннан килеп керде тагын бер кулъязма, шундый зур, әле аны яңадан карап чыгасы бар. Анда инде конкрет язылган Хаҗи Тархан да туганлыгы турында. Хаҗи Тархан тирәсендә туганлыгы турында конкрет язылган. Димәк, минем фаразлар дөрес булган, ул Астрахан татарларынан булып чыга. Астрахан татарлары инде аны белә. Анда конгресс барды, конгрессмы, Мәрҗани институтымы анда барды. Быелмы, үткән елмы бардылар, бу китапны анда алып бардылар. Анда аңа һәйкәл кую турында сүз алып барабыз дигәннәр иде. Алып баралар микән? Мин әйтәм, нигә Өмми Камалга куйганчы башта миңа куегыз? Чөнки мин сезгә ул шагыйрьне табып бирдем. Алар миңа әйттеләр, әле син үлмәдең, үлгәч куярбыз диделәр. Менә шул. Тагын нәрсә әйтергә? Ну, тагын нәрсә әйтергә? Әлбәттә, ул суфилар бит инде алар гизеп йөргәннәр, дөнья буйлап йөргәннәр, сәяхәт дип әйтик мин, дәрвиш. Алар ул Кырым аша, әлбәттә, ул Кырымда булган, Кырым аша ул чыгып киткән инде Төркиягә. Кырым аша. Уның 15 татарлар турында хәзер татар дигән сорауны бирәчәксез бит инде. Әлбәттә, татарлар турында аның шигыре бар. Татарлар хәзер 37 38-нче шигыре. Димәк, ул татар. Татар ул конкрет әйткән. Конкрет әйткән. Конкрет әйткән. Татар нинди булырга тиеш дигәнгә конкрет җавап биргән. Ул, ну, суфилар ничек яза? Ул укымышлы булырга тиеш татар кешесе, ул булырга тиеш тәрбияле, ул булырга тиеш дини. Менә шушындый итеп татар кешесенең һәм ул бер вакытта үз иле өчен, үз милләте өчен, үз иле өчен ул торырдай кеше булырга тиеш дигән. Менә шундый аның фикере татарлар турында. Бу 15 гасырда язылган. 15 гасырда. Менә кыскача шулай. Менә мин моны Айдар әфәндегә тапшырырга кемгә бирәм? Шамил әфәндегә. Менә шушы Ахматовичка. Монда тулысынча сезнең китап нәшриятында ул бер пачка, коробка. Но монысы хәзер сезнеке искерде инде. 10 ел элек китерелгән дип бит инде. Менә монысы тулы вариант, чөнки анда соңгы табылган кулъязмалар турында да мәгълүмат бар анда. Менә мондый очрашулар чыннан да ул кирәк. Бу очрашулар. Менә бары тик редакторларына түгел, менә әйткәнчә журналистларны да чакырырга кирәк. Чөнки менә бу остаханәләрдә журналистларның булуы ул икеләтә әйбәт. Чөнки без кайтып сөйлибез, ул бит без посредник булып кына. Әгәр дә ул үзе күреп, шушында шушы эш белән шөгыльләнгән кешене безнең журналистлар үзләре дә күрсәләр, ул күпкә яхшырак һәм татар журналистикасы, Өмми Камал әйтмешли, ул алга киткән, үз милләтен саклардай кеше булачак. Үсешәчәк. Әйе. Менә бу районнарда йөрү. Без былтыр булган идек Каюм Насыйри туган ягында, быел бит инде Мәрҗаниләр, Сибгат Хакимнәр туган ягында булдык. Менә бу әйберләр ул, мәсәлән, минем өчен алар бик әйбәт. Чөнки мин студентларга лекция укыган вакытта шушы нине үзем күргәнне, үзем күзем белән күргәнне сөйләү ул бөтенләй икенче эффект бирәчәк. Теге китаптан укып кына, мәгълүмат туплап кына, ул китаптан укыганны журнал студент инде ул интернеттан да карап белә. Ә менә үзең күргәнне, үзеңнең тәэсирләр белән сөйләү, миңа калса, эффектны ныграк бирәчәк. Лекция вакытында да, практик дәресләрдә дә шул. Ул бит инде тагын икенче, безнең татарлар ничек яшәп яталар икән шушы Татарстанда дигән сорауга да җавап булачак. Менә кичәгесе әйтү сөт буенча, ләкин бер ни бар, столовыйда әйтеп әйткән идек кызларга. Сөт буенча беренче урында ди, ләкин чәй сөтсез. Сораган юк чәй, сөтебез юк диделәр. Ну, Башкортстаннан килеп бер тәнкыйди бер фикер әйтмәсәләр. No, гел мактап утырып кына булмый бит инде. Чәй сөтсез булды бит. Ай, булмады бит. Бөтен форум на смарку. Чәй сөтсез булды. Ай, Алла. Волгоград өлкәсе белән Молодцы, ярар. Түбән Новгород өлкәсе кебек бирәбез диде бит сөтне. Чыннан да аның өчен зур тырышлык кирәк. Бу Безне совет менә яшьләр форумына чакырдылар, барам. Ну, сөтсез бирсәләр беттегез. Бездә ярар, үзем махсус рәвештә, үзем махсус рәвештә. Яшьләр форум үтә сезнең анда чакырдылар, менә әле генә хат килде. Яшьләр, башкорт татар яшьләр. Ярар, мин әйтеп, кем анда оргкомитетта әйтеп куярмын. Ярар, әйтеп куям. Барам кирәк. Күчтәнәчкә әзерләп куегыз әле. Ярар. Бер литр. Бер бидон. Ярар. Ярар, тагын дәвам итмим, я тагын берәр тәнкыйть сүзе чыгар. Юк, тәкъдир сүзләр булса. Юк, әйтегез, юк, юк, без курыкмыйбыз. Юк, тәнкыйть сүзе юк. Су гына булса, әле ярый әле. Әйе. Әү. Булды, рәхмәт, Фаил. Ярар, үзегезгә рәхмәт. Димәк, тәнкыйть сүзләрен без дә әйтергә кирәк. Хәзер менә шәхесләр турында уен көлкене туктатып, җитдигә күчик. Шәхесләр темасы инде ул ел дәвамында күтәрелгән тема, аны барыбыз да язабыз, барыбыз да күрсәтәбез, барыбыз да яктыртабыз. Һәм менә безнең бөтен дөнья татар конгрессында Дөнья студия дигән студия эшли. Ул конгресс оешканнан бирле эшли дип әйтсәк дөрес үк булмас, ләкин аның инде шактый яше бар. Бу студиягә нигез салган иде безнең танылган журналист Римзил абый Вәлиев. Һәм инде бу эшне без дәвам итәбез. Хәзер аның баш мөхәррире булып эшли Энҗе Шәйхетдинова, Энҗе безнең белән. Һәм ел дәвамында, менә ел башланганнан бирле без төп юнәлешне юнәлттек шул шәхесләр белән эшләүгә. Әлбәттә, без аны ел дәвамында эшлибез, башка елларда эшлибез. Ә быел ныграк игътибар итәргә теләдек. Татарлар газетында да шулай ук, Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан нәшер ителүче Татарлар газетасында да ул юнәлештә эш алып барыла. Энҗе, рәхим итеп, тукталып кит әле менә Дөнья студиясе эшчәнлегенә. Алайса гел артистлар белән генә эшләмибез. Кая китте? Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, хезмәттәшләребез. Менә без инде 3 көн дәвамында фикер алышабыз, әй бит, яңалыклар да эзлибез, үзебезнең тиражыбызны арттыру буенча да, шул вакытта ничек тә булса үзебезнең укучыларыбызны җәлеп итү буенча да. Сездәге булган проблемалар ул безнең студиябездә дә, Татарлар газетасында да, шулай ук безнең сайтыбызда да чагыла. Без инде оешма гына булсак та, әйме, бер караганда шулай бит инде, иҗтимагый оешма, ләкин шул ук вакытта безнең башка бик күп төрле министрлыклардан, оешмалардан аермалы буларак үзебезнең тәүлек дәвамында эшли торган сайтыбыз, тәүлек дәвамында эшли торган студиябез дип әйтим, әйме, һәм айга 2 тапкыр чыга торган Татарлар газетабыз бар. Менә без шуларның барсын бергә бәйләп алып барабыз. Менә беренче көндә сүз булды бит. Ничек тә булса хәзер инде без оператив эшләргә тиеш дип. Безнең сайтыбыз инде Еллар дәвамында, хәзер генә түгел, менә мин әле беренче көнне дә тыңлап утырдым. Ә без бит инде күптәннән менә шулай ничә еллар дәвамында оператив эшлибез икән диеп, әйме? Васил Гаязович кая гына барса да, Данис Фәнисович кая гына барса да, без тезислар белән генә кыскача итеп оператив рәвештә сайтка һәм социаль челтәрләргә үзебезнең материалларыбызны чыгарып барабыз. Соңыннан алар тупланып, газетабызда зур материал булып, тулаем материал булып дөнья күрә. Шул ук вакытта без үзебезнең Дөнья студиясендә һәр атна саен үзебезнең танылган шәхесләребез белән әңгәмәләр оештырабыз, репортажлар эшлибез үзебезнең конгресс уздыра торган чаралардан. Әйме? Менә мин нәрсә дип әйтәсем килә. Без бит инде гадәттә барыбер газеталарда, телевидениедә, сайтларда булсын, барыбыз да тырышабыз ничек тә булса үзебезнең рейтингны күтәрергә. Без тырышабыз халык арасында популяр булган кешеләрдән интервьюлар күбрәк алырга. Ул инде әлбәттә заллар җыя торган һәм ниндидер интриглар булган, гаиләсендә ниндидер анда интриглар булган артистларны бирергә тырышабыз. Әлбәттә, аларны кеше күбрәк карый. Ни генә булса да кеше барыбер иң беренче нәрсәгә игътибар итә? Негативка һәм гайбәткә. Кеше менә шундый әйберне ешрак карый. Ләкин әгәр дә без бүген журналистлар җыелып үзебезнең халкыбызны сакларга тиеш дип әйтәбез икән. Әгәр дә без бүген җыелышып ничек тә булса телебезне саклап калырга кирәк дип әйтәбез икән. Һәм инде бик куркыныч ниндидер теге прогнозлар бирәбез икән. Телебез бетә, халкыбыз бетә дип әйтәбез икән. Менә без эшләмәсәк кем эшли инде, әйме? Менә шулны күздә тотып, без быел гына дип әйтмәс идем, шәхесләр елында гына. Без еллар дәвамында инде менә мин килгәнгә генә дә 6 ел, аңа кадәр Гөлназ Фердинандовна, Римзил абый шулай ук шәхесләр белән тапшырулар эшлиләр иде. Һәм нәрсә дип әйтәсем килә? Әйе, без дә эшлибез популяр артистлар белән. Ләкин без бер вакытта да үзебезнең тапшыруларыбызга аларның ниндидер гаиләдәге талашларын кертмибез, ниндидер интригалар кертмибез, ниндидер гайбәтләрне кертмибез. Бу ни өчен? Безнең караулар дип әйтик инде, просмотрлар, әлбәттә, кайбер ниләрдән азрак, ләкин кай вакытта без әнә шул рейтингка гына карарга да тиеш түгелдер. Менә Илшат Юнысович әйтеп китте бит, соңгы татарга кадәр газета чыгарга тиеш дип. Карау әз булган очракта да, газетаның укучылары, тиражы әз булган очракта да, без менә шушы татар халкын саклап калу сагында торган журналистлар, без әлбәттә шул халкыбызга зәвыклы булган, халкыбызга үрнәк булырдай кешеләрне иң беренче чиратта рейтингыбыз әз булса да аны бирергә тиешбез. Менә шәхесләр елы булгач, без быел шәхес фикере дигән сәхифәдә булдырдык. Һәм узган еллардан аермалы буларак, без быел үзебезнең шәхесләр елында халкыбыз арасында гаҗәеп эшләр башкаручы, ләкин шул ук вакытта алар турында беркем белми. Ул бит күп эшли торган кеше, аның вакыты юк үзенә реклама ясарга, аның вакыты юк кемгәдер нәрсәдер күрсәтеп йөрергә. Ул тыныч кына эшләп утыра. Гаҗәеп кул эшләре белән шөгыльләнүче кешеләребез бар. Халкыбызга хезмәт итүче кешеләребез бар. Менә без шул кешеләребезне быел аеруча да күтәрергә булдык. Аларның төп фикерләрен шәхес фикере дигән сәхифәбезгә аерып чыгып алырга, күрсәтергә булдык. Чөнки тапшыру барышында бөтен фикерне дә тотып калып өлгермисең. Ә инде син журналист буларак, кара әле, менә бу фикерен бит халыкка тагын бер кат җиткерергә кирәк дип, шәхес фикерендә без аны аерым алып әйтәбез. Менә берничә генә мисал китерәсем килә. Безнең шәхесләребез арасында заллар җыя торган түгел инде. Инде 90-нчы елларда бик популяр булган артистлар бар. Ләкин бүген алар инде өлкән яшьтә. Әлбәттә, алар зал тутырып артист җыя алмый. Алар күпмедер күләмдә үпкәләгән дә безгә, әйме? Һәм алар әкрен генә, тыныч кына үзенең картлыгын яшәп ята. Менә шундый артистларның берсе, мәсәлән, Рөстәм абый Маликов. Мин аны тапшыруга чакырып, үгетли-үгетли арып беттем. Хәйләсен таптым, хатыны аша идарә иттем. Һәм ул безнең тапшыруга килде. Кырлы-мырлы гына сөйләште башта. Ләкин түзеп, сабыр гына, матур гына елмаеп сөйләшә торгач ачылып китте кешебез, кунагыбыз. Һәм нәтиҗәдә 75 яшен тутырды быел. Рөстәм абый инде 75 яшькә, тавыш искиткеч 75 яшьтә. Ул әле йөрәгенә бит катлаулы операция кичергән кеше. Концертыгызны оештырасызмы, иҗат кичәгезне дим. Кем карасын, кем килсен миңа ди. Ничек инде мәйдәм кем килсен, шундый тавышыгыз белән дим. Юк, миңа кирәк түгел ул әйбер ди. Шуның белән бетте. Тапшыру чыкты. Беләсезме, бернинди прокрутка ясамыйча 6000-нән артык кеше карады. Бәлки 6000-нән артык кеше ул күп тә түгелдер. Ләкин анда язылган күпме ихлас фикерләр, Аны халык сагынган, аңа халык сусаган. Шуннан хатынына шалтыратып әйтәм, кара әле, менә бит күпме кеше караган. Концертын оештырырга кирәк. Нәтиҗәдә концертны оештырдылар. Мәдәният министрлыгы зур концерт залында зал да бирде. Беләсезме, концертка халык зал тутырып килде. Шул хәтле рәхәтләнеп карадылар концертларын. Менә бу шәхес, шәхес бит, әйме, ул онытыла башлаган шәхес, ләкин аны халык сагынган, профессиональ дәрәҗәдә җырлый торган кеше. Менә без шушындый кешеләрне, алар бик күп, халыкка чыгара алабыз. Шул ук вакытта менә безнең Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан оештырылган Остакуллар конкурсы бар. Менә анда гади халык рәхәтләнеп катнаша. Шундый кешеләрнең берсе безнең катнашты Остакуллар конкурсында авыл кешесе, Биектау районыннан Ямаширмә дигән авылдан Халит абый. Халит абый гармуннар төзәтә икән. Беләсезме, менә кыскача гына әйтеп үтәм, яшь чагында бик каты гармун уйныйсы килгән. Әтисе әйткән, гармун ул ялкаулар эше дигән, бернинди гармун юк. Шуннан үсмер яшькә җиткәч, үсеп җиткәндә тагын сораган, әти алыйк әле гармун дигән. Менә үзең эшләрсең дә, алырсың дигән. Шуннан бу эшли башлагачтан 60 сум хезмәт хакы алган, беренче хезмәт хакына гармун сатып алган. Әтисенә алып кайтып күрсәткән. Әтисе әйткән, үзең эшләгән акчага алдың, җаның чыкканчы уйна дигән. Менә шушы Халит абый 75 яшендә бүген. Һәм шуннан соң бу тальян уйныйсы килгән. Авылда тальяннар юк. Менә бу шулай ук татар халкының язмышы, әйеме? Баяннар барлыкка килгәннән соң кешеләр тальяннарын ташлый башлаганнар. Һәм нәтиҗәдә авыл халкында тальяннар каядыр утын арасында, каядыр чормада искереп юкка чыгып барган. Менә шушы Халит абый авылдагы бер иске тальянны эзләп табып, бер апай аңа бирә, кешегә бирмәдем, сиңа бирдем диеп, әйме? Күрше авылда бер Чыпчык авылында була Илдус дигән бер абзый гармуннар төзәтүче, ләкин ул картайган була. Менә шушы Илдус абыйга алып төшеп төзәтә. Илдус абый монарда күрәсең ниндидер сәләт тойгандыр. Һәм шул Илдус абый моны хәйләләп-хәйләләп гармуннар төзәтергә өйрәтә. Менә шушы Халит абый авылда хәзер гармуннар төзәтеп яши. Халкыбызның гармуннарын, тальяннарын, хромнарын төзәтә. Менә бу безнең милләтебезнең байлыгы түгелмени? Менә без бу кешеләрне бит күрсәтергә тиеш. Гармуны белән шушы тапшыруга килгәч, ул әйтә, карале ди, теге заманда Илдус абый гармун төзәтергә өйрәткәндә кем уйлаган, менә шушылай мине тапшыруга чакырырлар дип. Тапшыру чыкканнан соң бөтен авыл көтә дип кызы шалтырата, бөтен авыл карый тапшыруны көтеп тордылар дип. Менә күрәсезме, бу теге ничектер үзебезнең эшне мактау түгел бу хәзер. Мин бу мисаллар белән аңлатасым килә. Без үзебезнең халкыбызда яшәгән, без белмәгән, без белмибез бит бу Халит абыйны. Без әлбәттә әле Рөстәм Маликовны барыбер беләбез, Халит абыйны белмибез. Ләкин менә без журналистлар шушы кешеләрне халкыбыз арасыннан тартып чыгарабыз икән, аларны башкалар да белә. Һәм әлбәттә ул кешеләрне интернет челтәрләре аша бөтен дөнья белә. Менә мин әйтәсем килә, киләчәктә менә кайткачтын, сезнең бит үзегезнең социаль челтәрләрегез бар, сайтларыгыз бар. Әгәр дә мөмкин булса, безгә килеп җитмәгән аудитория, сезнең аудиториягез, ул тапшыруларны күрә алыр иде. Менә сез безгә үзегезнең мәкаләләрегезне, үзегезнең тапшыруларыгызны җибәрәсез. Без аларны рәхәтләнеп куябыз. Безнең аша аларны тагын да күбрәк күрәләр, әйме? Менә сез дә шулай итеп безнең тапшыруларыбызны үзегездә куйсагыз, аларны күрсәләр, башкалар үрнәк итеп үзләренә алсалар, әйме, ул кешеләрнең хезмәтләрен балаларына да сөйләрләр иде, оныкларына да сөйләрләр иде. Менә күпме аудитория арта, әй бит. Шуңа күрә менә шушындый элемтәләрне ныгытып яшәсәк иде, эшләсәк иде дигән теләктә калам. Бик зур рәхмәт, вакытыгызны алырга теләмим. Тиз сөйләдем. Рәхмәт. Рәхмәт, Энҗе. Хәзер минем сүзне менә безнең соңгы елларда Бөтендөнья татар конгрессы Татмедиа республика агентлыгында чыгып килүче Казан утлары, Безнең мирас, Мәдәни җомга кебек басмалар белән актив эш алып бара. Уртак проектларыбыз бар. Шул проектларны башлап йөрүче кеше язучы, үзе Тукай премиясе лауреаты, үзе Безнең мирас газетының баш мөхәррире Ләбиб Лерон. Ләбиб, сүз сиңа. Милли шура әгъзасы. Милли шура әгъзасы. Ассаламу алейкум. Милләтнең йөзен шәхесләр билгели. Бу инде факт, билгеле әйбер. Менә монда әйтелде дә, төпкә төшеп җиткәч, калкып күтәрелербез микән, ышаныч бар дигән сүзләр дә булды. Әлбәттә, төпкә төшеп җиткәч тә, төшеп барган вакытта да безнең тотынып калырга тиешле шәхесләребез бар. Безне шәхесләр коткарса, шәхесләр коткара. Шул ук Гаяз Исхакыйлар, шул ук Исмагыйль Гаспринскийлар, шул ук төрле өлкәләрдәге безнең байларыбыз, Оренбургтагы Хөсәеновлар, Троицкидагы, Чиләбедәге Яушевлар, Свердлау өлкәсендәге Агафуровлар, Орскидагы, әйтик, Тара шәһәрендәге Әйтикиннар, менә кайда гына алсак та, Астрахандагы безнең мәчетләрне салдырган, андагы тарихи урыннарны салдырган безнең Казаковлар, шушы ук безнең Казандагы, шул ук безнең Бәрәскәдәге тарихи мәчетне салдырган Борнаевлар, шул ук Казаковлар, әйткәнемчә, Казанда да бик күп зур эшләр эшләгән кешеләр һәм безнең инде Оренбургтагы Хөсәеновларны әйттем. Менә шушы шәхесләр. Әле болар гына бетми, безнең әле Гаспринскийларны әйттек, Уфадагыларны әйтәсем бар, әй, Уфаларда да бик күп безнең шәхесләр менә шушындый милләт өчен дип, безнең татар халкының киләчәге өчен дип үзләренең җаннарын да фида кылган шәхесләребез бар. Менә бу Татмедиа белән, конгресс белән берлектә безнең инде менә бу өч баш мөхәррир турында сүз әйтелде. Без инде җанисәп вакытында да Башкортстанда да айкап йөрдек әйме, башка республикаларда да йөрдек, Оренбургларда да булдык. Һәм безгә менә булган җирләрдә инде уңай яклары да, тискәре яклары да бик күп күренде. Һәм безгә чагыштырып карау өчен дә әле мин Ульянны әйтмәгәнмен икән, Ульянда әле безнең Эдуард Әнвәр улы Ганиев, моны гына да искә алу җитә, күпме зур эшләр эшләгән шәхес. Менә шушы чагыштырып караулар һәм күңел әрнегән мизгелләр бихисап булды безнең. Әле бу менә ничек дип әйтим, Башкортстанда булса да, анда инде без аңлыйбыз шәхесләрне, безгә инде бигрәк тә авыр шушы Баулының, Актанышның аргы ягындагы районны Ык яки Өстен аерып торган якларның башкортка әйләнүләре дә бик. Анда барып кайткач, аларның чын мәгънәсендә татар икән, авыллар икәнен күреп кайтабыз. Әле дә менә бер авыл турында мин кичә көне буе шул авылның тарихын, андагы шәхесләрне ачыклап утырдым. Ул да булса Иске Турай авылы. Ярмәкәй районына кергән, анда безнең Муса Җәлил һәм Гайнан Кормашларның көрәштәше Гариф Шабаев ул авылда туган. Менә шушы авылны өйрәнгәндә генә дә һәм Турай авылының чыгышы вакытында гына бик күп шәхесләр безнең, минем күз алдыннан кичә үтте. Һәм шул ук Ярмәкәй районына кергән. Менә без бит инде әйтәбез инде кайбер ау кешеләрне, шулай, шулай гына дип уйлыйбыз, эштән сикертеп кенә үтәбез. Ләкин уйлап баксаң, шушы ук Турай авылы шәхесләре дә Саба районында райком секретарьлары булып, 38 нче елда репрессиягә эләгеп, атылып үтерелгән шәхесләр дә бар. Шулай ук сугыш вакытында хәрби табибә булган Гарифә Бурангулова кебек шәхесләре булган бу авылда. Бүгенге көннән инде шул Турай авылы гына дип карасак та, инде анда җырчы Илшат Вәлиев шушы авылдан икән, мисал өчен. Анда карасаң инде, тагын эзләп китсәң, шул ук мәктәптә укыганнардан гына инде безнең журналистика өлкәсендә зур эш башкарган, безнең Татарстан яшьләр газетасында озак еллар эшләгән Флюра Низамова да бу мәктәптә укыган, Ризван Хәмид дигән драматург та шушы мәктәптә укыган. Теге тикшерә башласаң, бик күп шәхесләр шушыннан. Бу инде менә мин Муса Җәлил дигән аның көрәштәше турында сүз әйттем, Гариф Шабаев дидем, әйме. Аның язмышын өйрәнә башлагач кына да кызыклы фактлар әле ачыклыйсы, галимнәргә дә тикшерү эшләре, шәҗәрәләрне барлыйсы, шушы Шабайлар шәҗәрәсен ачыклыйсы дигән фикергә килдем. Шунда интернетта да кайбер галимнәр мәкаләләрдә дә килеп чыкты, аның безнең язучы Габдулла Тукай премиясе лауреаты Марш Шабаевка бәйле булуы ихтималлыгы да бар икән әле. Менә бу Гариф Шабаевның аларның язмышында гына кызыклы фактларны тиз китерә башласаң, шул ук Әхмәт Симаевны менә без Мордовиядә булдык, Әхмәт Симаев авылында. Әхмәт Симаевның язмышы белән кызыксына башлагач, аңлашыла башлый. Муса Җәлилләрне Башында дип әйтик, Муса Җәлилләрне Гайнан Кормашлар менә белән Әхмәт Симаев икесе иңгә-иң торып идарә иткән дип әйтергә кирәк инде Алишлар белән. Әлбәттә, Җәлилләр, Алишлар аларның рухи яктан теләк терәкләре булса, болар инде менә шушы шундый ситуациядә дип әйтик инде, шушындый эшләр башкарганнар. Симаев та разведчик булган, әйтик, мисал өчен инде Гайнан Кормаш та разведчик була һәм алар үз теләкләре белән дип әйтик инде, махсус кертелгән безнең шәхесләребез. Инде менә бу җәлилчеләр темасына кергәчтен, без менә бу проектны инде чынлап та менә Даниш әфәнде Шакиров биредә утыра, Васил әфәнде Шәйхразиевлар белән берлектә шушы проектны тергезеп җибәрдек. Ул безнең Мирас журналында 14 елда ук башланган иде. Без күп кенә язучыларыбызның күбрәк Татарстанда һәм Муса Җәлил авылда булып кына канәгатьләнеп калган идек. Ләкин без инде төптәнрәк бу шәхесләрнең авылларын һәм шәхесләрнең язмышлары белән кызыксына башладык һәм бик күп кенә матур эшләр белән бергә азрак кына җитешсезлекләр дә килеп чыкты. Шул ук Симаев, мәсәлән, Әхмәт Симаев авылында аның авылы бик аяныч хәлдә икәнлеге, шул уңайдан йөргәндә Такташ авылының сыркыдының да аяныч икәнлеге, музееның да ярдәмгә мохтаҗ икәнлекләре ачыла. Шул ук вакытта менә бу юлда йөргәндә Мәләвез районында да теге Фуат Булатовның язмышы әле шулай ук аның исемен мәңгеләштерү йөзеннән эшләр шактый башкарылырга тиешлеге дә күренә. Кыскасы, менә мин менә бу киләсе елга бит җиңүнең 80 еллыгы һәм шушы уңайдан мин инде күрәм һәм безнең каләмдәшләребез дә шулай дип уйлый. Ирек мәйданында Муса Җәлил һәйкәле янында тили күпер булыр дип уйлыйбыз без. Менә шушы Муса Җәлил кебек аларның көрәштәшләре, Гайнан Кормашларның һәрбер 11 төбәктән менә шушындый торып, анда балалар катнашып, төбәк кешеләр катнашып, фидакар затларыбыз катнашып, шундый телекүпер булыр дигән өмет тә бар. Кемнәр нәрсә эшләгән, ул төбәкләрдә нинди эшләр эшләнгән, тагын нинди эшләр эшлисе була. Бу шул турыда да шушы телемост аша бөтенесе дә күренер дип уйлыйбыз. Һәм ул бер елда гына түгел, һәр вакыт, һәр көн, һәр даим барырга тиеш. Чөнки 11 батырның да туган көннәре бар, вафат булган көннәре билгеле. Ул инде 44 елның 25 августы. Шушы көннәрдә һәм аларның туган көннәрендә дә искә алу белән бергә барсак әйбәт булыр иде. Менә бу Җәлил укулары конгресста бара. Ул шул уңай белән дә без аның бәйләрбез дип уйлыйбыз бу әйберләрне бергә-бергә алга таба да. Мин инде менә бер кызыклы нәрсәләр әйтмәкче булам, шәхесләр дип әйтәбез. Менә дөнья күләмендә танылган бер шәхес бар, ул вулканолог Харун Таҗиев. Харун Таҗиевны без аның 100 еллыгын үткәргән идек, безнең Мирас журналында мәкалә бастырган идек. Инира Сәфәргалиева дигән ханымның. Быел без аны онытыбрак җибәргәнбез, ул май аенда аның 110 еллыгы булган. Аны интернеттан карасагыз, Харун Таҗиевны ул поляк һәм голланд нәселеннән шушы шәҗәрәсе дип бирәләр аны. Ләкин аның татар икәнлеген инде без беләбез һәм ул тагын да ныграк тикшерә башлагач, анда ике версия бар. Берсе аның шул Бухара яклары, Үзбәкстан якларына барып тоташса, икенче ягы Ярмәкәй районына килеп чыга. Әгәр дә дөрес булса, монда ачыкларга кирәк, Ярмәкәйнең Ислам Бакты авылына да килеп терәлә. Ислам Бакты авылына нигез салучылар Вахит Шәйхович Имамов моны инде ачыклап язып та чыкты. Ул Актаныш, Минзәлә төбәгендәге Әтрәкле, Пущы, Исәнсеп авылларыннан күчкән татарлар. Без ул авылда булдык, авылны шыкылдатып башкорт авылы дип әйтәләр, ләкин үзләрендә үк тарихи документлар бар авылның музеендагы, анда инде халык каян килеп утырганлыгы конкрет язылган. Менә шушындый фактларны күргәч, ачыклагач, йөргәч, нәрсәдер эшләргә кирәк дип гел уйлыйбыз. Һәм менә бу кайчагында сорыйлар да, сезгә акча түлиләрме, соң акча белән йөртәләрме дип. Юк, гел акча белән генә булмый. Командировкалар инде Татмедиадан булса, кайвакыт үз хисабыбыз белән йөрибез. Менә инде күңелне тырнап торган әйбер ул безнең битарафлык һәм игътибарсызлык. Күрше шушы чирак түгел генә 40 минутлык юлда бер безнең Ташсу дигән авыл бар, Биектау районында. Ул Ташсудан безнең татарның атаклы шәхесләре Максудилар чыккан. Садри Максуди белән Әхмәт Хади Максуди авылы. Шушы ике шәхеснең шушы авылында ни йорт урынының нигезе урынында, ни мәдрәсә, әтиләре мәдрәсә, Низаметдин хәзрәт мәдрәсә тоткан. Ни мәдрәсә урында бернинди билге дә юк. Ничә еллар. Без инде шушыны инде узган еллар һәм бер-ике еллык башладык. Шушында истәлек ташы куйдыру дип, ләкин бездә инде ул билгеле, теге бюрократизм дигән кебек, без инде хатлар да яздык һәм шушыны һаман да әле туктарга исәп юк. Таш куйдырмыйча истәлек ташлары нәселләре Төркияләргә барып тоташкан шушы шәхесләребезнең Киләчәктә фәнни конференцияләрен дә үткәрәсебез килә, уздырасыбыз килә һәм менә шушы быел инде дөрес Биектауда аңа һәйкәл куелырга тора Садри Максудига. Без уйлыйбыз инде шушы вакыйгалар белән бергә, бәлки шушындый күркәм эшләр дә эшләнер дип уйлыйбыз. Бу Беренчесе Кызыл таң газетасына махсус бүләк. Фаил Фәтхетдинов. Һәм шулай ук Башкортстаннан Гөлшат Сафина. Аларның эшләре. Бу бәйге киләсе елга да булачак, Алла бирса, номинацияләр үзгәрәчәк, игътибарлы булыгыз. Менә инде бүгеннән сез шул, шул эшкә керешә аласыз. Бу ел җиңгәннәр дә киләсе елга катнашалар. Теге бу ел җиңдек тә икенче елга бәрбер җиңмибез инде дип уйламагыз. Катнашырга мөмкинлек булачак. Барыгызга да рәхмәт. Әле безнең эш менә бүген хәзер монда тәмамлыйбыз да. Безнең обед вакыты. Обед вакыты безнең тантаналы.